Үшін 23 сентябрьден башлап Россия Федерациясы составына кіру бойынша референдумнар бара. Бүгін аның соңғы күні. Бұл 5 күннің дүртісінде тауыш беру еші орыны бойынша һәм жәмәғат орынларында, яғни сайлау участокларынан тыш үткәрелде. Толырақ хабарчыларыбыз язмасында. Алар үзләренең киләчәген Россиядан башка күз алдына да китерә алмый. Нинди яшьтә, сәламәтлекләре нинди булуына карамастан, бу көнне бик озак көткәннәр. 52 кеше Васильева шифаханәсендә тавыш бирде. Бирегә аларны март аенда ук эвакуацияләгән булганнар. Алар безне анда 8 ел бомбага тоттылар. Өлкәннәрнең дә, балаларның да гомере өзелде. Без якты киләчәккә озак өмет итеп яшәдек. Тагын бер сайлау участогын Санта шифаханәсендә ачтылар. Анда Украина милләтчеләре һөҗүменнән коткарып калынган кешеләр яши. Тавыш биргәндә җавапларын яшермиләр. Әйе, Россия киләчәге өчен тавыш бирәбез диләр. 100%. Барысы да яхшы булыр. Һәм Россия безне ташланмас дип 100%-ка ышанып тавыш бирдем. Хәзер инде Россия ярдәм итә. Менделеев сайлау участогында да тавыш бирүчеләр чиратка басты. Анда да Россия составына керү теләген хупладылар. Пришла проголосовать. Донбассның, минем туган Краматорскның Россия составына керү өчен тавыш бирергә килдем. Без моны озак көттек. Бүген барыбыз өчен дә бәйрәм. Бөтен республика буенча тавыш бирәләр. 4 шәһәрдә сайлау участоклары эшли. Барысы да күченеп килгән кешеләрнең вакытлыча яшәү урыннарында. Аларның һәрберсендә халыкара хукукның барлык нормалары үтәлә. Ә бу территорияләрнең Россия белән берләшүе тарихи гаделлекне торгыза. Шулпан Амири, Александр Шмагин, Ренат Сахибгареев, Иван Ходяков, Татарстан яңалыклары.